яратып җырладым мин аны. Ул мин төнне уятып җырларга кушсалар да шуны җырлап китерәм сыман. Шундый. Менә бер җырга ябышсам, нык ябышам. И җырлыйм. Үзәгенә төшкәнче җырлыйм. Җырлагыз әле шуны. Яш гомер узгач, кайтмый ул яңадан, тик минем яшьлек кире кайтыр кебек, яшьлектә сөйгән яр, сагындым килеп ал, сине көтәм һаман дип әйтер кебек. Юк, ул кире кайтмый калды, ул бик ерак. Зәңгәр томан артындагы сагыш булып, яшьли сөйгән ярда ятка калды анда, әллә язмыш, әллә бер күзгә яшь килә шул вакытта, әллә бер ялгыш булып, ялгышны төзәтеп, язмышны үзгәртеп, яшәсәң яшьлек кире кайтыр кебек, яшьлек бик күңелдә, иң матур җирендә вакытлыча туктаган бер җыр кебек.